Чираттағы құтлау хаты Нәзилә Гомәр кызы Самматова өчен яңгырый. Безнең бүген гаиләбездә зур бәйрәм. Безнең өчен җир йөзендә бик кадерле булган кешебез Яңа Күктау авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Югары Яркәй авылында игелекле гомер кичерүче, яраткан кызым, туганыбыз, тормыш иптәшем, әниебез, нәнәем Нәзилә Гомәр кызы Самматова 50 яшьлек алтын юбилеен каршылый. Без барлык якыннары аны шушы һәрбер кешенең гомерендә бер була торган бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Дөньяның бар матурлыгын, сәламәтлекнең корыштайын, гомернең озынын, бәхетнең чиксезен, дөньяның барлык шатлыгын, аклыгын, изге уй-хыялларыңның тормышка ашуын телибез. Алдагы тормышта кияүбез, тормыш иптәшең, әтиебез Флүс белән пар канатлы булып, бер-берегезгә куаныч терәк булып, балаларыгызның куанычын күреп, туганнар дусларыңның җан җылысын тоеп, озын-озак яшәргә язсын. Безнең кадерлебез кебек туган җанлы, сабыр холыклы, игътибарлы, ярдәмчел, кешелекле кешеләр бик сирәк очрый. Алар кияүбез, әтиебез белән матур дөнья көтәләр. Йорт җирләре матур, тормышлары түгәрәк, кунакчыл ишекләре һәрвакыт ачык, килгән саен якты йөз, өстәл тулы сый-хөрмәт белән каршы алып озатып калалар. Төпле, акыллы киңәшләрен бирәләр. Ике балага гомер биреп, икесен дә яхшы итеп тәрбияләп үстерделәр. Балалары да үзләренә охшап бик тырышлар, акыллар, максатчаннар. Сөеклебезне истәлекле гомер бәйрәме белән котлап, алдагы гомер юлларың якты, күркәм булсын дибез. Киләсе туган көннәреңне дә матур, истә калырлык итеп каршы алырга язсын. Һәм тагын да теләкләребезне шигырь юлларына салып юллыйбыз. Рәхмәт, кадерлебез, изгелегең өчен. Гел яхшылык синнән күрәбез. Шуңа сине бүген мактауларга, котлауларга ихлас күмәбез. Кешелекле бит син, улы җанлы, ярдәмчел син дуска, туганга. Синең кебек кеше бармы тагын? Без бәхетле, тик син булганга. Син бит кадерлебез, безнең өчен кояш. Синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул. Иң кадерле, газиз кешебез. Иң изге теләкләр белән сине үзелеп яратучы әниең Лена, сеңлекәшең Алия, апаң Тәнзилә, тормыш иптәшең Флүс, балаларың Зирина, Дмитрий, Фидус, оныгың Артем һәм барлык туганнарың. Хөрмәтле юбилярыбыз, киләчәктә дә якыннарыгыз, туганнарыгыз белән бергәләп матур яшәргә язсын. Ныклы сәламәтлек, бетмәс төкәнмәс шатлык, куанычлар теләп, кадерле кешеләрегезнең музыкаль күчтәнәчен сезгә тапшырабыз. Хөрмәтле Нәзилә Гомәр кызы. Bulsa da tiren yara, kirfegen tüben kodama, akan sulara kara. Ümitlerin üzülgende, akan sulara kara. Ne kadar ağır bulsa da, ağam suyun taba. Ümitlerin üzülgende,
суларга кара, ни кадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Булды инде бу дөньяның тетрәлеп алган чагы, дер селкенеп алган чагы, утларга салган чагы. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара, ни кадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара, ни кадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Dünyalar nindi bulsa da, barışlarga kala. Sabırlıkların sınağını da, akkan sularga kara.